bir нәрсә кирәкме сиңа алма? Карале, ишек мотор. Bu şitiklerini özünüz yazıyorsunuz mu? Да, полностью все сам. Оңайлы mı sen? Очень удобно. Все сам. Bir şitik kopup oturasın abzay. От 6,5 до 10 начинается. От количества орнамента зависит. Монда бүтүнүсү да милли кийингенler, бир түрлүү өзү милли рух сезилип тура, шунусу менен ушады. Аннары инде албетте монда сатылган колпаклар, түбөтөйлөр, гомуман татар орнаменти менен ишленген бүтүн ишленмелер да бик ушады. Шунусу менен бик ушады бизге. Нече уйласаң, керек мекен мына мындай ушундай чаралар уздуруу? Менимче мындай чаралар өткөрүү бик керек. Биз менен өзүбүз балалар менен азыркы убакытта үйдө отурабыз. Бирок бизге да бик кызыклуу бу яшәниләргә, балаларыбызны шундый милли рухта үстерү өчен бик кирәкле бир. Мен кашан әле бик улматан шундый түбәтәй тегер идем. Кашан әле калпак киеп монда килгән булыр идем. Менә 2нче елга уздырылса, тагын килер идеңме? Һәм нәрсәләр өстәргә теләр идең, мәсәлән, нәрсәләр күрергә теләр идең монда тагын? Әлбәттә, тагын килер идем. Һәм инде монда җырлар, күбрәк музыка тагын өстәр идем. Базарына барабыз. Бүген дә җомга. Анда нәрсә була? Нәрсә була? Ярминкә, уку паркы, төрле кызыклы чаралар инде. Ни өчен милли киемнәр кидегез? Чөнки без 20нчы гасыр башы татар кызларын күрсәтәбез. Үзегез бер кая катнашасызмы? Күрсәтеп кенә каласызбы киемнәрне, яисә бер чараларга катнашасызмы? Мин саташакмын, мәсәлән, китаплар. Сез? Ниче уйлыйсыз, менә мондай чаралар уздыру кирәк микән? Әлбәттә. Нәрсә өчен? Bu bizning tariximizni turg'izu, bizning o'tganni bilmaganning kelajagi yo'q edi, shulay bit. Demak, biz xatirda tutarga tiyishmiz. Modaga kiritib jiberga tiyishmiz. Менә бит безнең татар кызлары, Казан татар кызлары шулай матур иттереп йөргән. Нишләп менә узын итәк. Һәм мондай көннәрдә йөргә уйлабызмы соң шундый киемнәр белән? Уйлыйбыз. Bu ялкын журналы үткәрә торган чара. Укы дигән проектыбыз, ул безнең иң тәмле проектларыбызның берсе, һәм без кешеләргә белем тәкъдим итәбез, кешеләргә иҗат тәкъдим итәбез. Бу китап шүрлекләренә килеп, түләүсез җаныгыз нинди теләгән китапны алып, рәхәтләнеп, агач астында күләгәгә утырып укып була. Килүчеләр бармы соң? Килүчеләр бар, ләкин әле әз. Менә монда бер әбиебез укып утыра инде, бабаебыз бар. Теге башта кичкенә генә сеңелләребез һәм энекәшләребез утыралар үзләренең әбиләре белән. Алар өчендә Disney, төрле мультиклардан китаплар бар. Менә мондай чара ул елга бер генә булачакмы, яисә даими булачакмы? Әлбәттә, без даими булыр дип өмет итәбез, ләкин бу чара әле беренче тапкырына үткәрелә. Карарбыз инде. Безнең өметләр зур. Күп кеше килсә, бик әйбәт булыр иде. Үзебез өчен дә безнең максатыбыз үтәлде дигән сүз булыр иде.